Бу көннәрдә оешма предприятие хезмәтчәннәре Пушкин урамындагы газоннарны тәртипкә китерә. Тукай скверындагы агач кырылмаларны, утыргычларны буяу рәтләү бара. Мөслимгә килгән, Мөслимдә яшәүче һәркем Мөслимнең матурлыгы белән сокланмый булдыра алмый торгандыр. Ләкин бу соклану артында күпме хезмәт ятканын аңларга да кирәк. Чөнки шушы матурлык мөслимләрнең үз куллары белән тудырыла. Төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе коллективы өчен аеруча кызу эш өсте. Мөслимебез урамнары һәм парклары сихри чәчәк гөлләр патшалыгына әйләнсен өчен тырыш хезмәт куючылар эшли биредә. Теплицаларда чәчәк үсентеләрен тартмачыкларга күчерү белән мәшгуль кызларның йөзләрендә елмаю, кулларының җитезлегенә күз иярми. Безнең теплицада бик күп төрле чәчкәләр бар, многолеткалар, гөлләр. Без аларның барсын да арттыру өстендә эшлибез. Менә шул гөлләрнең яңа төре безнең колис, ул матур булып куак булып үсә, бик матур. Бархатсылар үстерәбез, петунияларның төрле-төрлеләре бар. Анары бегониялар бар. Берничә төрле ак, розовый, аларны тоже менә бакчага күчереп утыртырга була да, анары суытыр алдыннан көзгә таба өйгә күчереп утырсагыз, бик матур итеп өйегезне бизәп торачак. Матур булып үссен дисәң, һәр чәчәккә җан җылысы бирү сорала. Петунияләрне тәрбияләү серләрендә белештек. После пересадки особого ухода он не требует. Главное обильный полив, солнечная погода ему надо. Они пользуются наибольшим спросом у населения? Да, они же, их очень много сортов посадили в этом году. Очень разноцветные, яркие цвета, все разные и сорта разные. Районыбызда үтәчәк зур бәйрәм чараларына әзерлек йөзеннән Кояшлы ык ял зонасына һәм Курай паркына да бик күп чәчәкләр утыртылачак икән. Баннерларны һәм тимер конструкцияләрне бизәү матурлау өчен ак, алсу, шәмәхәт төстәге ампель петунияләр махсус үстерелгән. 85% утыртылган урамдагы чәчәклекләрнең. Алар инде әкрен генә тернәкләнеп баралар. Жюри генә ачып карасаң, Дендрari китабын районыбызда шуның бик күп агачлары бар. Үзебезнең капка төпләрен, агачларны тәртиптә тотарга, су сибеп торгае. Чыннан да, дөньяны матурлык коткарыр дигән бит мәшһүр язучы. Әлеге гыйбарәнең мәгънәсенә төшенеп, матурлыкны саклап яшик. Светлана Фазилова, Ойрат Фазилов, Мөслим телевидениесе.